Артист кеше Салават, сәхнәгә чыккач, мин аңламыйм мин сезне. Менә бит сезнең өчен арендага тәхет алып килдем. Күпме акча түләп. Сезнең урын шунда, шунда утырып торырга тиешсез. Монда ирегә түгел. Әле миңа ир таң килделәр мәллә? Кунак Ай, килде, син кунак дә. килде, тукта. Кем килде икән, карыйк әле. Әстәгъфирулла. Болары кем инде, ә? Кем дип уйлыйсың инде? Классташлары фәлән мәллә? Хә китә инде. Кем кайсы парта артында утырган, кем кемгә күчерткән, кемнең беренче мәхәббәт. Эй, саташасың мәллә? Каян килеп классташлары булсын, бу бит әбиләр. Моның ише карчык-кырчык Мәрҗани мәчете янында море, бөтенесен дә чакырсаң. Кара син, әдәплерәк бул, иптәш тамада. Олы кешеләр бит, тукта. Мөршидә белән Хөршидә бит ул. Әйдә, керегез! Сөйләсеннәр. Вакыт та үтә тора. Кая, кая чабасың? Әйдә инде аска гына төшеп утырыйк, адәм хуры булып йөрмә зинһар өчен, ә? Ә? Әйдә тизрәк. Кая? Әйдә, чыгып китик. Туктале, чыгып китмибез. Салаватка бирәсе нәрсәм бар бит әле. Нәрсә бирәсең аңа? Соң, юбилей! Бик затратный нәрсә бит ул. Бүлә күрмәсен дип, гыйнвар пенсиямне алып килдем Салаватка. Эй, җаным мескен, пенсияңне кесәңә салып куй. Бүлер ди Салават. Ана Салаватның юбилей дип бөтен Рәсәй бүлгән, кризиска төшкән. Кит аннан. Шушы кичәсе аркасында бөтен Рәсәйнең ыштанын салдырды бит Салават. Абау, җаным, ни өчен соң ул? Рәсәйнең Салават хәтле Салаватның юбилеен да күтәрә алмый икән ул, ә? И җаным, потому что бездә заборы делают из досок, ә мебель из опилок. Беләсеңме, ә урманны сары дошманнарыбыз кисә. Нинди дошманнар тагын? Соң кытайлар тайганы кисә-кисә Актанышка килеп терәлгәннәр бит инде. Кит аннан! Күп сөйләшмә! Әйдә, Нәрсә? алып китәрләр, йә. Эй, җаным, утыра-утыра өйрәнгән инде, мин төрмәдән курыкмыйм. Шулаймы? Әле өченче көн генә төрмәдән чыктым. Кит аннан! Теге Салаватны сагынуыма чыдый алмыйча, спальный тәрәзәсе төбенә барып, бер җыр җырлаганыем. Биек тауның башларында тезелеп пешә бөрлегән. Бер белән генә яшәмә, гомер итик төрледән, авыз итик төрледән, дип җырлаганыем. Малай Ләйсәне җырлап та бетерә алмадым. Злонамеренные покушение на частный собственность дип статья белән утыртты. Кит аннан. Салаватны приватизировать итеп куйган икән. Абау, шулаймыни? Син инде аларның арасына кермә инде, үз бабаең белән генә канәгать бул. Булса канәгать булырсың. Аерылдым бит ирдән. Кит аннан. Бриллиант свадьба була дигән кичне кара-каршы чәй эчеп утырабыз. Әйдә, ди, карт әйтә, йөрәккә кулны куеп, дөресен генә әйтеп сөйләшик әле. Безнең арада хыянәт булдымы, ди. Мин әйтәм, әйдә башта син әйт. Менә ике кулымны йөрәгемә куеп әйтәм, мин сиңа бер мәртәбә дә хыянәт итмәдем, ди. Мин әйтәм, кулымны йөрәккә куйгач алдый алмыйм, мин инде, мин әйтәм, әйтәм. Шушы гомеребездә мин сиңа өч мәртәбә хыянәт иттем, дидем. Шуннан? Беренчесе, мин әйтәм, хәтерлисеңме, син ат өстеннән җыгылып, аягыңны сындырганыең? Ие. Шуннан мин әйтәм, хирургка кердем. Только шушы профессор ясаса гына аякка басасың дигәч, профессор белән задержаться итәргә туры килде, дидем. Шуннан? Мин сиңа, ди, рәхмәт кенә әйтәм, ди. Шуннан соң икенчесе кайчан, ди? Икенчесе, мин әйтәм, хәтерлисеңме, күршенең мотоциклын урладылар да, безгә сылтадылар. Шуннан соң сине яба яздылар да, мин әйтәм, судья янына кердем. Анда, мин әйтәм, тоткарланырга туры килде, дидем. Эй, бик зур рәхмәт, карчыгым, ди. Өченчесе кайчан, ди. Мин әйтәм, хәтерлисеңме, туксанынчы елларда депутатлыкка сайлану бик модалы иде. Хәтерлисеңме, мин әйтәм, сиңа 312 тавыш җитмәгән ие. Аерып җибәрдеме? Менә дөресен сөйләсәң шулай була икән ул, җаным. Оф, Алла. Менә шулай. Оф, Алла. Ә бу Салаватка килгәндә, малай, Уфада чакта бит аның чәчен тарарга тарагы да юк ие. Китте аннан. Фәридә Кудашеваның агач керәшен тарагын урлап, ул бит халык теленә керде. Кит аннан! Бөтен Башкортостан сөйләде бит. Шулаймыни? Шуннан дуслаштылар инде. Әле бу арада тагын сүзгә килгәннәр. Потому что Фәридә Кудашева Салават Юлаевка болеть итә икән. Әйе. Салават Ак Барска. Менә шул почвада ду килеп беткәннәр. Шулаймыни? Эй, ишетмәдеңмени әле? Нәрсәне? Әле бит җырда багышлап чыгарды Фәридә Кудашева. Кит аннан. Кил әле! Куй, озвучить ит. Уфа! Уфа тараклары белән чәчемне тарыйм әле. Уфа тараклары белән чәчемне тарыйм әле. Уф, Уфа тарагын, ул чәлде Казан карагы. Шул каракны сагынып җырлап каеш булды тамагым. Шул каракны сагынып җырлап каеш булды тамагым. Ах, Барыстан голлар оча Юлай капкаларына. Ак барыстан голлар оча Юлай капкаларына. Сөйдем боз сараен, бер хоккеист малаен. Гол дип кычкырып җибәрәм, исемә төшкән саен. Гол дип кычкырып җибәрәм, исемә төшкән саен. Туктале! Хөршид әкәем нәрсә, Фәридә Кудашева ни? Теге яшь хоккейчы белән торамыни? Хәзер бит модно. Кит аннан! Яшь спортсменнар белән тору, хоккеист белән футболист. Мин, мин үзем булсам, баскетболист белән торыр идем. Нигә? Нигә инде нигә? Ул бит озын була. Эй, Мөршидәкәем, безнең яшьтә озынмы, кыскамы дип сайланып утыра торган түгел инде, нинди туры килә, шуңа риза буласың. Кара әле, менә кеше туган көненә әнә бүләк ташыйлар. Ә бу Салават малакаем үзе бүләк бирә ди. Кит аннан. Хәзер бу Салават театры Татарстанда гына түгел, бөтен Рәсәйгә таралган. Ие, ие. Ә Салаватның урысча грамотасы чамалы. Менә урысча Салават җыр театрына реклама уйлап тапкан кешегә ди. Ие. За свой счет отправлю в Канары, потом братнадан сам прилетаю дип әйтә ди. Әйдә, минем беренче җөмләсе әзер, әйдә иҗат итәбез. Карале, в Канары далеко что ли это? Теге где-то дальше Зеленодольска диләр. Әйдә язабыз алайса. Ни, менә беренчесе. Театр песни Салават радость. Әйе. Радость это счастье. Счастье яс это спокойствие. Әйе. Спокойствие это здоровье. Здоровье яс это спорт. Спорт это победа. Победа это женщина. Женщины это любовь. Любовь это сикос. Сикос это спид. Спид это смерть. Никогда не приходите на концерты Салават. Гыйбрәт! Мондый реклама өчен сине не то что Канары, место на кладбище не выделят. Кабахат, әйдә син ияртеп йөргән бөтен нәрсәне бозып бетердең. Әйдә исправлять положение. Әйдә үзең яз. Әйдә, театр песни Салават радость калдырам. Радость это счастье. Счастье это здоровье. Здоровье это спорт. Спорт это победы. Победы это женщины. Женщины это в будущем бабушки. А бабушки это старость. А старость это единственный способ жить долго. Если хотите жить долго и в свое удовольствие, приходите только к концерты театра «Салават». Бурные аплодисменты, переходящие овации һәм менә бу бөтен алкышлар хөрмәтле иң яшь юбилярыбыз Салаватка. Рәхмәт. Эй, әбиләр. Әйдә, киттек, әйдә. Туктале. Безнең тагын бер юбилей бар бит әле. Әйдә. Киттек, әйдә. Ималакаем. Илһам Шакировның юбилее скоро, әйдә киттек. Әйдә, ни, Салаватка кызыгып Илһам Шакировтан коры кала күрмик. Әйдә, әйдә. Кая киттең инде, әйдә бит ишек. Әйдә, үзем сатам. Әле генә Менә бу сиңа. Ой, корты чага күрмәсен, әстәгъфирулла. Кит, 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 кит. Аллакаем. Үзем сатып куйым Ай әле. рәхмәт, ай рәхмәт. Әйдәгез, әйдә, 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 әйдә. Алла, кем бу? Әйдә, кер, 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 кер. Бал Кер, тәмле улым, икән. әйдә, монда сиңа гына ризык табарлар әле, әйдә. Эй, эй, бу кем бу? Кем дип? Бала? Безнең бабай әйтә торган иде мәрхүм. Һәр баланың башыннан сыйпа, үз балаң булып чыгуы ихтимал дия торган иде. Эй, Салават янында сөйләнмә инде, аның авырткан җире бит ул. Ә нәрсә, баланың гөнаһы юк аның? Тор. Салават, тор бит. Марсель! Марсель! Сәлам! Марсель, үсеп беткәнсең бит син. Бу бит безнең Марсель, бу безнең теге әйтәләр бит полк малае дип, сын полка. Ул безнең бездә туды, безнең автобуста. Безнең автобуста үсте. Марсельне ни өчен чакырдым? Чөнки күрәсем килә. Бу бик кызык малай. Кая күрсәт әле кадрлар безнең бар монда? Марсель бит безнең белән эшләгән иң яшь артист. Алла. Менә шушы яшеннән башлап Марсель безнең театрда. Өч яшьтән килде безгә эшләргә. Аның әтисе белән моның зарплатасы икесенең бере. Чөнки яратабыз, сагынабыз. Бер тапкыр Марсельгә әйтәм. Марсель, син һәрвакытта миңа ияреп йөрисең бит, үскәнем. Айлар буена, еллар буена. Сиңа бит укырга барырга кирәк. Мәктәпкә барасың бар синең, дип сорыйм Марсельдән. Әзерме соң син укырга мәктәпкә барырга, дим. Әзер, ди. Мин әйтәм, кая китер әле инде букварны, үзе инде кулында буквар инде, аны тотып та караганы юк, теге самавыр астына куя торган буквар инде. Но кулын төшерми. Әйдә укып күрсәтә, беләсеңме укырга, дим. Беләм, ди. Мин, мин моның белмәгәнен беләм. Чөнки аның белергә вакыты юк, көне төне безнең белән. Шуннан соң беренче битне ачтым да, кайсыдыр шәһәрдә икәнен хәтерләмим, беренче битне ачтым да күрсәтәм А хәрефен. Тегендә язылган. Укы әле беренче сүзне, Марсель укый. Тегендә арбуз төшерелгән. А, Р, Б, уз. Арбуз. Шаккаттым. Икенче битне ачты. Тегендә йорт төшерелгән. Дом дигән. Д, О, М. Дома. Молодец, Марсель. Тагын ачты. Икенче хәрефкә әтәч төшерелгән. Петуха. Петух. Менә әйтәм, 3 яшьтә, вот молодец. Тагын бер битне ачтык, тегендә эт төшерелгән, собака дип язылган. Овчарка дип укый тегене. Мин әйтәм, бу егет бер вакытта да югалып калмаячак. Ятлаган икән тегене. Шуннан соң күңелемдә калды берни. Менә шушы әле үзе йөргән велосипедны сорады ул миннән. Крахобор бит. Оныткандыр инде. Шушы велосипедны гастроль беткәч, сиңа бүләк итәм дидем дә, әллә нинди гастрольнең азагында бер ятим балага биреп калдырганмын, нидә, бер гастрольдә. Марсель җылаган, үпкәләгән, әйткән сүзендә тормый икән бу дип әйтеп. Аңа 10 ел үтте бит инде. 10 ел үтте, шуңа күрә менә шушы велосипед хәзер үсте, зурайды. Минем минем калмасын, Марсель, пожалуйста, зинһар. Юк, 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 баштан шигырен сөйләсен әле, әзерләп килгән, юбилейга әзерләп килгән шигырен Кит әле. сөйләсен. Марсель, шигырь бармыни? Ул шигырь сөйләми, ул бит мәтәлчек ата. Ул бит Мәтәлчек атып котлый. Хәзер цирковой школада укый. Менә күтәреп йөрткән җилкәдән бушка китмәгән. Марсель, әйдә бер. Әйдә әле бер күрсәт әле һөнәреңне. Ой, Марсель, рәхмәт. Алла! Марсель. Молодец! Марсель Нигъмәтҗанов. Мин расчет синең белән. Яшьләр хәзер шигырь сөйләп тормый. Юк инде, инде шигырь ди, велосипед булгач. Аны самое главное, минем миннән миннән бурыч төште. Ярар инде. Вот 10 ел настоящий үтте бит инде овчарка. аңа. Әйткәнеңә 10 ел үтте. Син аңа машина бирерлек булган инде хәзер. Карагыз әле, абый. Минем сезгә бер сорау бар иде. Нинди сорау? Нинди дип? Сездә тамаданы ашату каралганмы ул? Ашыйсың килә башладымыни? Әй, юк та инде. Түләүгә помеха булмасын дим. Кайвакытта 2 тапкыр ашадың дип акчасын әзәйтәләр. Ну менә мин былтыр узган ел аймы Элдермеш дигән бер авылда юбилейда булдым. Ну малай ашап кына утырдым инде. Шулай Үтте дә киттеме? Әйе, үтте дә китте. Нишләп алай? Нишләп алай дип, менә абый, син беләсең микән, татар эстрадасында ничә хатын-кыз җырчы бар, әйме? Бөтенесе шунда җыелган. Талаша-талаша җырлыйлар. Шунда җырлыйлар, шунда расчет китеп торалар. Ну менә миңа да түләделәр. Шунысына да мин аптырадым. Мин бит бер сүз сөйләмәдем. Үтте дә китте ул шулай юбилей. Зиядә тукта, кемдер килде. Бара, Кунаклар ач. килде. Тукта, карыйм. Домофонга басыйм әле кем Чакырган кеше микән? Э, во, во! Менә, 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 менә. Мәҗлеснең ахырында менә шушы җырлап бетерде бит инде. Мин киттем, әле ул һаман калды. Аш, Хания Менә. ул. Бу бит Салаватның туганы, Мин туганым. якташы Хания Фәрхи. Алкышлап каршы алабыз. Алла. Нинди кыз бу? Шушы инде, шушы. Хөрмәтле тамашачылар, әйткәнемчә, беренче сүзем Хания быел юбиляр. Хания дә юбиляр. Ханиягә дә Абый. Ну, әйе, абыйрак инде, мин бит сиңа 10 көннән зуррак. Шуңа күрә без туганнар, бик якын туганнар. Инде ничек дип әйтим икән? Мин әйтимме? Әйтеп бетерәм, Хания. Ничек бер авылда эшләдем мин, бер авылда. Хания Фәрхи, Альфред Якшимбетов, Яуит Шакиров и мин. Шушындый кешеләр белән шушындый кешеләрне җыйган булганмын икән заманында бер авыл клубына. Менә бер хатирә әзерләп куйдым, Хания. Менә бу синең яшь чагың. Моны бу 83 ел. Тагын бар монда безнең кадрлар. Менә мин ул вакытта юморист, Хания белән без нәрсә уйнаганбызны белмим инде, мәхәббәт. Галия Бану белән Хәлил бу безнең. Чынлап, билләһи. Менә шул спектакльдән сымак булды инде безнең язмыш. Менә менә бу фото. Менә Хәлил үлә, Галия Бану. Менә бу фотоны озаграк тотыгыз әле. Моны бик күп кеше аңламыйча, менә моны минем беләкне Ханияның боты дип йөргәннәр. Ныклап карагыз әле шуңа. Мин бу мин бу фотоны бик каты Мин бу мин бу фотоны бик каты яратам. Еллар үтер, Алла теләсә, мин аны зурайтып, Фирзәр, килеп кара син аны. Син бит бот яратасың. Әй, кил әле. Фирзәр, карама, карама. Шуңа бу фотоны мин бик каты саклыйм, яратам, чөнки тарихны онытырга ярамый. Шуңа күрә, Хания, мин сине яшьтә, яшьли, яшьтәш буларак та, туганым буларак та бик хөрмәт итәм. Кулдан килсә, бер-беребезгә ярдәм итәргә тырышабыз. Бүген чакырдым, син килдең. Син мин, син мине чакырсаң, мин дә килеп сине котлармын. Менә шулай итеп бер-беребезне котлашып яшәргә насыйп итсен. Һәм синнән бер җыр. Рәхмәт. Мин шуны гына әйтәсем килә, әйе, Салават. Монда залда минем бик яраткан актрисабыз Нәҗибә апа Сафина бар. Аның әйткән сүзе бар бер интервьюсында. Как раз урынлы. Кемнәр идек, кемнәр булдык? Безнең синең белән балачагыбыз бик җиңел узмады, әмма без бергә булдык, бер-беребезне ташламыйча, еллар узган саен ныгыдык. Бүген безнең ничә миллион тамашачыларыбыз бар. Һәм ни гаҗәп, чыннан да кечкенә генә авылдан чыккан шушы ике сабыйның бүгенгесе көнне шушылай бер сәхнәдә басып торып, горурланырлык дусларыбыз, тамашачыларыбыз булуы белән мин бик горурланам, Салават. Яратам. Рәхмәт. Бер генә сүз, бер генә сүз әйтим инде. Бер генә сүз. Менә шулай бит ул теге кияү үзебезнеке дип этәләр дип бит кияүне. Шуңа күрә менә Ханиянең әнисе белән минем без инәй дип сөйләшәбез. Без Башкортстан татарлар, без инәй дип сөйләшәбез. Монда килгәч кенә әнигә әйләндек, әнкәй дип сөйләшәбез. Без инәй дибез. Менә шушы инде тәртипсез кешенең шушы булыр инде. Нишлисең инде, пионер вожатың шундый булгач. Залда бүген инәй утыра. Инәй, улым, минем вакытым булмас инде, мин килмәм дигән чакырган ди. Алар шул тиклем ошаганнар, минем әнием. Икесе дә зәңгәр күзлеләр, Икесе бер төслеләр, бер төслеләр. Рәхмәт, Без дә ошашадырак синең белән, Салават. Бу җырны син инәйгә бүләк итәрсең. Әлбәттә. Сезгә бик зур рәхмәт, әниләр дип әйтәм. Залда утыручы барлык әнкәйләребезгә. Салават безнең балачагыбызны искә алып, мин дә моңсуграк җыр алып килдем шул. Нишлисең, еллар уза, бер-беребезне сагынып, бер сәхнәдә эшләп, бергә матур итеп тагын да иҗат итәргә насыйп булсын. Ә мин сезне Салават белән бергә шулай ук үземнең юбилеема баш иеп чакырып калам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә. тоела. Сагышлы күңелгә нидер сөйләгәндәй тоела. Әй, кояшлы язым еракта, сүрелмәгән назым йөрәктә. Барыр юлларыма яфрак сибелгән, китмәс инде, китмәс күңелдән. Алтын көзнең яфраклары ява минем юлларга. Кайсы сукмаклардан кайтыйм синең елмаюларга. Әй, кояшлы язым еракта, сүрелмәгән назым йөрәктә. Барыр юлларыма яфрак сибелгән, китмәс инде, китмәс күңелдән. Барыр юлларыма яфрак сибелгән, китмәс инде, китмәс күңелдән. Алтын көзнең яфраклары әле ямь-яшел иде. Көзге сукмаклардан эзлим алтындай яшьлегемне. Әй, кояшлы язым еракта, сүрелмәгән назым йөрәктә. Барыр юлларыма яфрак сибелгән, китмәс инде, китмәс күңелдән. Барыр юлларыма яфрак сибелгән, китмәс инде, китмәс күңелдән. Китмәс инде, китмәс күңелдән. Бәйрәмең белән, Салават. Рәхмәт. Тәкълим Хәния. апа, сезгә бик зур рәхмәт. Ерак араны якын итеп килгәнегез өчен. Юк, рәхмәт. Әйдә, өстәлгә үт, өстәлгә. Менә теге кияү үзебезнеке дигәннән инде барыгыз да күргәнсездер инде сәхнәдә генә түгел, залда да. Менә уң якта инәй утырса, ул минем. Менә бит бездә мөселманнарда иң кадерле кеше әни. Әни, беренче сүз анда өч тапкыр әйтелә. Иң кадерле кеше кем дигәч, әни, әни, әни дип әйтелә. Ә менә урысларда башкарак инде. Аларда инде букварны ачсаң, башкачарак өйрәткәннәр. Мама мыла раму. Әни арамы юар өчен кирәк. Ә безнең Коръәндә иң кадерле кеше әни. Менә инәй белән таныштырдым. Юкка гына түгел, инәйнең уң ягында утыра безнең эстрадабызның әнисе Әлфия Авзалова. Әлфия апа. Әлфия апа дибез без аны. Берәү генә ул. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әле гастрольгә чыгабыз ди әле. Шуңа күрә ул көн саен Зилә Рәхимянова бара аппарат белән автобус сорап, яңа группа төзим дип. Шуңа күрә әле чак тынычландырып кына торам. Әлбәттә, кадерле кеше, бүген туганнарым монда, хатын монда утыра, балаларым, кияүләр, кодагыйлар. Ләйсән, инде басып күрсәң дә, 50 елга бер тапкыр ярыйдыр инде ул. Утыр. Менә басмасаң да әйбәт, бөтен кеше үләсен тәртипле икән дип. Итагатьле. Ой, шуңа күрә бик зур рәхмәт. Ходай Тәгалә безгә икебезгә дә озын гомер бирсен. Теге Зилә Рәхимова миңа сөйли, бер Фән Вәлиәхметовның хатыннан алалар икән интервью. Аның хатыныннан. Менә әйтегез әле, Татарстанның атказанган артисты, Башкортстанның атказанган артисты, икесе дә ике урында заслуженный. Менә шундый заслуженный кешеләр белән яшәр өчен сезгә җиңелме, авырмы дип сораганнар да инде. Теге әйтә ди, үскәнем, заслуженный кеше белән, заслуженный артист белән яшәр өчен үзеңә народный артист булырга кирәк шул дип әйтә ди. Шулай итеп, мин инде Россиянең атказанган артисты булгач, Ләйсән бүген Россиянең халык артисткасы. Сиңа бик зур рәхмәт. Юк, кычкыртма әле, пожалуйста, Фирзәрнең бер генә сүзен сөйлим. Шушы Ләйсән дөрес сөйләмәсәм үпкәләмә. Без инде күп вакытта мин мин шаярам гел генә. Һәм мин теге кай вакытта шаярганны аңлап бетереп булмый. Теге ну, начар телле дип әйтмим, усал телле кеше мин кай вакытта. Фирзә ошамаса гаеп Фирзәргә, бөтен этлек аңарда. Матур итеп йоклап яттылар икән, ир белән хатын. Хатын тик торганда проблемасы булмагандыр инде, мужигына әйтә ди. Менә мин үлеп китсәм, дип әйтә ди, менә шушы нигә син, наверное, башкага өйләнерсең, наверное. Яри, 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 инде тик яткан вакытта лыгырдап ятасың, 12 ярты йокларга кирәк. Нәрсә инде? Юк, юк, просто, иде, просто мечта итәбез дип әйтә ди. Менә үлеп киттем ди, например. Ну, 50 яшьтә бит инде бер үзең яшәп булмый, өйләнәм, наверное. Тавыш чыгарырга причинасы икән. Син түгел, Фирзәнең сүзе генә. Менә шушы нидәге рәсемдәге, стенадагы рәсемдә шушы яшь хатынның рәсемнәре торачакмы? Соң торачак инде, кемнеке торачак инде? Аныкы торачак инде. Шушы постельдә шушы йоклаячакмы? Соң бит хатын булгач үзендә йокламас инде, монда йоклар. Ха. Ә безнең Мерседеста шул йөриячәкме дигәч, не переживай, аның правасы юк дип әйтә ди. Шуңа күрә күп Монда кызык хәлләр күп. Тагын берсен әйтим, әйтмик, бәлки вакыт булгач әйтермен. Шуңа күрә рәхмәт сиңа, рәхмәт балаларга, рәхмәт кияүләргә, рәхмәт хуҗаларга, барыбызга да. Тагын бер кешегә рәхмәт. Әйе, менә мысен, мин мысен бу бүген әзерләнгән тамаша түгел, менә әйттем. Менә шунда чыккач, мин әйтәм, барыбыз да артист булырбыз. Безгә күпме теге тамашачы безгә мөмкинлек бирә, шул чаклы артист булырбыз дип әйттем. Мин яратам бик каты Нәҗибә апаны. Нәҗибә апаны бик каты яратам. Андый мин аның спектакльләрен карар өчен хыялланып киләм театрга. Мин күп минем яраткан артистларым. Ирек Бахманов, Шәүкәт Биктимеров, Рәүл абыйлар. Ну, аларның берсен әйтсәң, барын әйтергә кирәк. Менә Нәҗибә апаны аеруча яратам. Хәзер без бергә эшлибез. Ул минем кафедрада миңа ярдәм итә. Ул актерлар осталыгы буенча укыта. Бик күңелле кеше. Нәҗибә апаның бүген туган көне. Туган көнендә ул минем туган көнгә килде. Шуңа күрә Нәҗибә апа, менә моны кара дип уйлама, моны Ләйсән уша үзе сайлап алды. Аның ак шәлләре бик күптер ди. Шуңа менә шушы шәлне сиңа туган көнеңә бер истәлек итеп бүләк итик әле. Син иң зуррак актриса дип әйтим микән, артистка дип әйтим микән? Син берәү генә, Нәҗибә апа. Син кабатланмый торган шәхес. Рәхмәт сиңа. Казан дәүләт сәнгать Ә? Казан дәүләт сәнгать һәм мәдәният университеты безнең. Бүген иң кечесе. Рәхмәт, Нәҗибә апа. Инде булды, булды. Так. Әтәчне бирдек, велосипедны алып киттеләр. Киләләр. Әйбер бүлешәбез. Бу арба сиңа була. Син авылда яшисең. Абый, кил әле. Кил әле, Нәрсә? кил. Короче, болай. Минем вакыт почти чыкты. Кем акчаны түли, давай акчаны китер дә китәм мин. Бу бетә торган юбилей булмады бу, мә. Бу нәрсәгә миңа? Нәрсә, сценарий бу, сценарий. Менә хәзер бер ярты сәгатьтән туганнары килсә, алар сүз әйтер. Аннары 15 минуттан биеп алырсыз. Хөрмәтовый кие бар минем анда. Аннары айныклар калса, юбиляр рәхмәт әйтер, яме? Ну, гадәттә я юбиляр исерек, я Туктале, кунаклар. кунак тарала. килде, кунак килде. Кем килде инде тагын? Кем? Кем килде? Чукынды! Шеф килгән! Нинди бит бу. шеф? А? Нинди шеф? Безнең агентствоның ата маласы. Менә монардан башка име бернинди юбилей, бер нәрсә узмый. Иң популяр юмористларның берсе. Менә шу ачмагыз, ачма, ачма, Туктале, ачма. Җәвит бит ул. Юк, юк, юк. Юк, кер. Өйдә беркем дә юк. Ач әле. Өйдә беркем дә юк. Утыгыз бар бит. Хәзер сүндерәм. Ох, зараза. Җәвит кит әле моннан, Җәвитне кертмичә булмый. Керсен. Салаватның якташы бергә укып. Җәвит дим. Эй! Ишектән булмаса тишектән керәм. Привет, Сашка. Эй, я! Михаил. Молодец. Бу минем бит кушамат бар, әйтмәм дигәнем инде. Чөнки бездә бер теге тилерәк кеше бар, шу аның исеме Сашка, теге юләр Сашка дип йөртәләр. Шуңа күрә әйтәсем дә килми, минем кушаматым бергә без Яһүд белән бергә укыдык. Культура агарту училищесында һәм бу без үзебезнең сәнгать, ул вакытта мәдәният институты иде, бергә укыдык, ике гел бер группада. Минем исем Сашка, моныкы Яшка. Хәтерлисеңме? Эй, ник шул урыс булырга тырышканбыздыр инде, җүләр. Юк, әле дә, ну, очрашкан вакытта бөтенесе Салават Закич, Салават Закич, мин алай сөйләшә алмыйм инде. Мин Сашка димен. Бөтен җегетләр аптырап торалар, нишләп болай сөйләшә. Шуңа күрә, ну, үпкә юк укыган вакытта мин инде башка җегетләр кебек акчалар да алып килмәдем, Салават. Синең миңа бирәселәрең дә бик күп. Хәтерлисеңме, культура агарту училищесында мин көндезге уку бүлегендә укыдым. Син заочно читтән торып укый торган идең. Киләдер игез елга ике тапкыр. Заочникларны общежитиега кертмиләр. Мин студсовет рәисе, председателе Салаватны кертәм үзебезнең бүлмәгә. Ашый, эчә бер ай буена, аннан кайтып китә безнең иске носкиларны киеп. Менә, менә эчкерсез кеше дип әйтәсең үзеңне. Ә? Шушы носки менә беренчедән менә бит теге аңлап кигән кеше түгел, менә чында бер носкиларны киеп кайтып киткән. Үземнекен калдырып, боларныкын кидереп. Шушыны онытмый, син минем тишек носкины киеп үстең дип менә һәр вакытта бөтен ни ярар, әйтергә урыны бар бит. Аннары Салават, менә минем юморист булып китүнең дә сәбәпчесе син. Чыннан да без инде студент елларында концерт куеп йөргән вакытта Салават, ул вакытта мин күбрәк җырлыйдыр идем, син минем концертны алып барадыр идең. Янсы бар, 81. Менә монда кадрлар бар, менә. Әнә Альфред Якшиметов уйный. Караң, аны бит авыз ачу да җырчыны кысынак бит. Мин микрофонсыз гына җырлыйдыр, минем тавыш көчле иде бит. Теге Венераныкы теге, аның бит слухы юк дигән сымак. Шуңа микрофон бирмәгәннәрдер инде миңа. Кара әле, Салават, чыннан да һәм инде Татарстанга килгәч, институтта укыган вакытта, сәхнәләрдә чыгыш ясаган вакытта Салават әйткән сүзең шул. Җәвит, җырчылар күп, сөйләүчеләр, юмористлар әз. Шуңа күрә син әйдә юмор өлкәсендә эшлә дигәч, мин инде менә шушы юнәлеш буенча эшләп киттем. Ялгышмаганмындыр, шуңа күрә дә рәхмәт сиңа юбилеең белән. Рәхмәт бүләгең өчен, зур рәхмәт. Җәвит Шакиров! Бәйрәм белән. Татарстанның Өстәлгә рәхим ит.